Хәерле көн, хөрмәтле райондашлар, кадерле дуслар. Барыгызны да якынлашып килүче 2021 ел белән чын күңелемнән котлыйм. 2020 ел үзенең кайгы шатлыклары, борчу мәшәкатьләре белән тарихка китеп бара. Әлбәттә, без инде яңа елдан үзебезнең күңелебездә ниндидер могҗизалар көтәбез, ниндидер яхшы хәбәрләр көтәбез һәм әлбәттә үткәннәргә нәтиҗә ясыйбыз. 2020 ел бик җайлы ел булмады дип әйтерим. Әмма ләкин шуңа да карамастан ул ел безне, дусларыбызны, туганнарыбызны кадерләргә өйрәтте. Яңаша кешелеклек үз кыйммәтенә яңаша карарга өйрәтте. Һәм без әлбәттә инде ул елга шулай ук рәхмәтлебез. Бик зур рәхмәт әйтәсем килә үзебезнең медицина өлкәсендә эшләүчеләребезгә, волонтерларга, полиция хезмәткәрләренә, башка бөтен районыбыз халкына, чөнки без бик нык берләштек һәм бу пандемия дигән экзаменны уңышлы рәвештә үтеп чыктык. Киләсе ел безнең өчен уңышлы булсын. Тагы да күбрәк уңышларга ирешеп, бер-беребезне хөрмәт итеп, матур итеп яшәргә насыйп булсын. Һәркемнең хыяллары тормышка ашсын. Тазалык, саулык, узун гомерләр. Яңа ел белән барыбызны да. Дорогие друзья, дорогие земляки, искренне поздравляю всех с наступающим 2021 годом. Желаю всем добра, счастья, успехов, исполнения всех сокровенных наших желаний. С Новым годом!